Илеш ПМК жауаплылыгы шикләнгән җәмгыять районның социаль-икътисади үсешен тәэмин итүдә, яңа производство объектлары, торак йортлары төзүдә, төрле юнәлештәге ремонт, капиталь ремонт, реконструкция алып бару бурычлары үтәүдә районның иң зур оешмасы булып тора. 24 гыйнвар көнне җәмгыять эшчәнлегенә йомгак ясауга багышланган отчет җыелышын җәмгыятьнең баш инженеры Ришат Мәгънәбиев ачып, узган елда башкарылган эшләр турында сөйләп үтте. Киләчәк планнарга тукталды. 2019 елда эшләгән эшләр безнең общий 15 миллионда 40 мең сумлык булган инде. Электән калган 5 квартира бар иде, шуны сатылды бит инде. Ул 7 миллионда 244 меңлек булган. ППМИ белән Сәйдкулны ремонтладык. Безнең анда бөтен идәннәрен, ишекләрен, тәрәзәләрен капитальный ремонт булды инде анда. И шуннан соң подъездлар белән кирдек инде. Безнең подъездлар 50 лет октября 16, 50 лет октября 7А, Комсомольский 6, Механизаторский 17, Ленин 2 и Советский 27. Яркиде шуларны эшләдек инде. Гостевой домда ремонт булды, Арленовның инде. Шуннан соң администрация зданиесында, шуннан отдел МВДда ремонт ясады. Субподряд белән әлеге көндә дә эшләп ятабыз инде. Советский 24 и Худай биргәненә 5тә 1дә 20 елда 50 лет 18дә йорт башларга дип торабыз. Әлеге көндә проект белән эш итәбез. Коллектив 19 кешедән тора. Салым органнарына хезмәткәрләргә эш хакы вакытында түләнеп барыла. Коллектив районның барлык шимбә өмәләрендә, спорт чараларында активлык күрсәтә. Җыелышта муниципаль район хакимияте башлыгының төзелеш һәм торак коммуналь хуҗалык буенча урынбасары Илнур Гайбрахманов катнашып, чыгыш ясады. Районның ныклы икътисадын булдыруда җәмгыять зур өлеш кертүен җиткерде. Коллектив эшчәнлегенә карата рәхмәт сүзләрен белдерде һәм коллективка шәһәр мөхите федераль проектын тормышка ашыруда уңышлы эш алып барганнар өчен Бердәм Россия сәяси партиясының Бөтен Россия региональ бүлекчәсенең рәхмәт хатын һәм күп еллык намуслы хезмәтләре өчен балта остасы Филарис Сайфутдиновка, водитель Рәфит Даяновка, эшче Әлфис Нуримановка муниципаль район хакимиятенең почет грамоталарын тапшырды. Шулай ук алдынгыларга җәмгыять тарафыннан акчалата премиялар тапшырылды. Айгөл Муллаянова, Илеш телерадиокомпаниясе.